Азнакайның мотоцикл спорты сөючеләре бүген шәһәребез урамнарына җиңү безнең күңелләрдә дигән патриотик рухтагы акция белән чыктылар. Шәһәребездә байкерларның аерым клубы да бар. Алар анда бергә җыелышып, бер-берләре белән хәл-әхвәл белешәләр, спорт белән шөгыльләнәләр, күңел ачалар, рәхәтләнеп ял итәләр. У нас есть клуб свой, объединяет нас очень хорошо всех. Также спортивный образ жизни, общие какие-то интересы. Выезжаем вместе, катаемся. Мы всегда катаемся в экипировке, шлем, наколенники, черепашка, все всегда одеваем. Соблюдаем правила дорожного движения. По городу мы не ездим. Вот сегодня марш, поэтому уж собрались, выехали. А так в город никто не ездит из нашего клуба. У нас есть специальные трассы. Мы туда выезжаем на прицепах и там уже проводим свое время. Покатаемся и обратно. Вот. Горы, те, кто увлекается, как говорится, занимается мотоспортом, договорились сегодня собраться, прокатиться по городу. Праздника 9 мая, Великой Победы. Нияз булам, мотоциклар белән примерно 13 яшьтән бирле шөгыльләнәм. Безнең семьяда да дөрес әйткәндә бөтенсе мотойда йөри, әти дә йөри иде. Әнидә дә права бар мотоциклга. Шуңа теге у нас, так скажем, в генах дип әйтик инде мотоциклар. Бу мотоцикл инде минем әтинеке, яшь чагында йөргән. Мен аны шул бер 2 ел элек сүтеп җыеп полностью ясадым. Хәзер инде шул семейный реликвия сыманрак була инде бу мотоцикл. Буйса нык чапмасаң да, машина эчендә утырганда дөресен әйткәндә коробка эчендә утырган сыман, монда бөтенләй скоростьны сизәсең, эмоции бирә мотоцикл. Бу патриотик акцияга без маяк журналистлары да бик рәхәтләнеп кушылдык. Һәм аннан онытылмас кичерешләр алдык. Ставьте маяк, будьте